Hayırlı iken benim подписчикларым менә карагыз әле. Мин нәрсә бәйләп утырам. Минем менә эшем шул. Төрле төсләрдән вот мочалки бәйләп утырам. Карагыз әле, нинди матурлар алар. Төрле төстә. Шикарны вязание. Бик әйбәт. Бәйлә мен диясе калды. Менә карагыз әле. Красота. Красота. Күп вакыт таләп итә, конечно. Безнең эш вакыт күп. Менә шулар белән вакытымы уздырам. Язны көтәм хәзер. Кышта кермәгән, мин язны көтәм уже бакчада эшләргә. Ярар, сау булып торыгыз, исән сау гына булыйк, озын гомерле булыйк, бәхетле булыйк.